Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ғазиз дин қардаштарым, барығызында диніміздің көркем сәлемі білән сәлемлейм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах Тағала баршамызға да өзінің шексіз сәлемін, рахматын һәм баракатын ерештірсе еді. Ғазиз әтиенлеріміз барыбыз ішінде бұл дүнияда ең якын кішілер. Аларның тырышлыклары, хезмәтләре аркасында біз үсәбез һәм түрлі уңышларга ирешәбез. Әти-әниләребез безнең өчен армый-талмый хезмәт итәләр. Хәтта йокыларын калдыралар. Бала тук булсын, бала тыныч булсын өчен хәтта ризыксыз калырга әзер булып торалар. Һәм біз әти-әниләребезнең шушы изгелекләрен һәр вакытта истә тотарга тиешбез. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен әти-әниләребез аша җиткерә. Ана күңелендәге балага карата мөхәббәт, мәрхәмәт, сабырлык бу барысы да Аллаһ Тәгаләдән. Без ғазиз әти-әниләребездә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен күрергә тиешбез. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ Коръәндә булай дип әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Анишкурли ва ли валидайка." Миңа һәм әти-әниләрегезгә шөкр кылыгыз. Әгәр без Аллаһка ышанып, Аллаһка гыйбадәт кылып, әти-әниләребезне онытсак, аларга хезмәт итмәсәк, аларны рәнҗетсәк, безнең Аллаһка гыйбадәт кылуларыбыз кабул булмаячак. Аллаһ Тәгалә безне әҗердән мәхрүм итәчәк. Шуңа күрә барыбыз да әти-әниләребез өчен дуа кылырга һәм аларга хезмәт итәргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсенең 24-нче аятында безне булай дип дуа кылырга өйрәтә. Раббирхамһума кама раббаяни сагира. Я Раббым, әти-әниләрем мине кечкенә вакытымда ничек тәрбияләгән булса, миңа мәрхәмәтлек күрсәткән кебек, син дә аларга мәрхәмәтлек күрсәт. Син дә аларга үз рәхмәтеңне ирештер. Әйдәгез шушы дуганы тагын бер тапкыр кабатлыйк. Раббирхамһума кама раббаяни сагира. Ягъни, я Раббыбыз, әти-әниләрем миңа кечкенә вакытымда мәрхәмәтле булган кебек, син дә аларга мәрхәмәтле бул, син дә аларга рәхмәтеңне ирештер. Бу сүзләрне әлбәттә үз телебездә әйтсәк тә була. Әмма гарәпчә Коръәндә язылганча әйтсәк, икләтә яхшырак булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә Ибраһим сүрәсенең 41-нче аятында безгә булай дип дуа кылырга өйрәтә. Раббана гфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Ягъни, я Раббым, кыямат көнендә, хисап булачак көндә мине, әти-әниемне һәм барча муъминнәрне ярлыка. Әйдәгез шушы дуганы тагын бер тапкыр кабатлыйк. Раббана гфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Ягъни, я Раббым, мине, әти-әниемне һәм барча муъминнәрне кыямат көнендә ярлыка. Аллаһ Тәгалә барчабызга да ғазиз әти-әниләребез өчен һәр вакыт дуа кылырга һәм аларга хезмәт итәргә, аларның күңелләрен күрергә насип итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.